Башкорт телен яклай алырбызмы? Сибай башкорттары корултайы менән тарих һәм тауган якты өйрәнү музее берлектә оештырган сара тап ошо хороздан башланып китте. Тел һәм шәхес дип аталган интерактив форматтагы дискуссия мәйданы был көндө фәһемле һөйләшүгә Сибай калаһы уку йортларында белем алучы студенттарны йыйды. Тауган телебез тураһында фикер алышу сараһын Сибай калаһы советы рәисе Азат Камбулатов ачты. Милләттең югалуы, уның теле югалуынан башлана. Бүген республикабыз башкорт халкы башкорт теле булганга яшәй дип башлана ул сыгышын. Әле мына бер 2 ел элек без башкорт Сибай калаһының бөтен башкорт курултайы комитеты буенча мәктәпләрдә эш үткәргәнлек, карап сыкканлык ревизия формасында күпме аннагына нисә дәресләр үткәрелә башкорт теле, әлбәттә аннагына 2 генә сәгать бирелүе бу бик аянычлы хәл. Чөнки әгәр дә бу телебезне үстерә белсәк, безгә бу форматты киңәйтергә кирәк һәм мәгариф бүлеге бу һорау буенча үзенең эшен тагы яхшырак алып бара дип уйлайбыз. Дискуссия мәйданына шулай ук телебез торышына битараф булмаган калалаштырыбыз сакырылгайны. Билдәле галим, биолог Сәфәргали Янтурин бүген башкортча аралашуда табигать атамаларының кулланудан төшүп кала баруына борсылуын белдерде. Әйтәйек, яшь бауын үсемлекләрнең генә түгел, кош һәм янлыктарның да башкортча нисек аталуын капылда әйтә алмай. Был әлбәттә бүгенге белем бирүдең тик урыс телендә укырылуы һөҗүмтәһе. Фикер алышу мәйданында шулай ук яшьтәргә һәр яклап өлгү булырдай милләттәшләребез катнашты. Егет һәм кызлар өчен мәсәлән, Айбулат Уразбахтин, Таһир Мәүлитов, Лилия Эделбаева, Марат Малабаевтарның үз гаиләһендә башкорт халкы юлларына таянып алып барган тәрбия эше фәһемле. Улар яшьтәр менән үзләре алып барган эшкуарлык өлкәһендәге тәҗрибәһе менән дә уртаклашты. Тел халыктың матди һәм рухи байлыгына асқыс. Милләттең яшәүе тел язмышы менән бәйле. Юкка гына халык мәкале, теле барның иле бар тимәй. Телебезне һаклау, киләсәк буынга yetkерү бурысы бүген һәр кемнең иңенә бердәй тигез һалынган. Тел һәм шәхес дип аталган интерактив форматтагы дискуссия мәйданын оештыручылар ошо фикерде сарала катнашучы һәр кемнең күңеленә yetkерергә тырышты. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмешколов, Роман Корнев, Яңлыктар хезмәте.